Мен компания булмасын идем, компания. Компания айланып кетмесин иде. Теге гадәттә безнең бит шундый бер вакыт булып ала да компания айландырабыз. Әйдә, шулай эшлик, булай эшлик дип. Менә минем компанияны күрәсем килә. Әйбәт компания шим мәгънәсендә матбугатны күтәрү, матбугатны яздырту компаниясе. Менә ул кайчан тотынырлар аңа. Хәзер безнең өлкән подписчиклар, абунәчеләребез дип әйтик, алар кимегәннән кими бара. Шуның аркасында безнең теге бөтен журналларыбыз әкренләп шулай кими, тиражлары кими. Бу ни дигән сүз? Бу шул телне саклауга нигә каршы бик теге авыр мәсьәлә дигән сүз. Шуңа күрә мин инде менә элек бит без укыганнарда подпискага яздырулар бар иде. Урып җыю чорында катнашкан балаларга, анда авылда булышкан балаларга бүләк итеп, подпискалар бүләк итәләр иде. Ничектер шулай итеп үз иркенә куйсак, без болай җарак бара алмыйбыз телне саклауда. Башка Прибалтика дип әйтик инде, Балтик буе илләрендә элек-электән менә шушындый матбугатка язылуның эше җайга салынган иде. Анда бер гаилә 4-5 газета алдыра торган булган ул вакытта да. Чөнки безнең тусларына, туганнарына бирергә бер үк газетаны дип әйтәм әле мин. Бер үк газета, бер үк журналны 4-5не. Чөнки үзеңнең халкыңны, үзеңнең милләтеңне саклау юлында шушындый юлларны да файдаланырга кирәк. Сез бит менә бу уңайдан бик зур эш башкарасыз. Безнең мирас журналы менә материаллар җыю, нинди авырлыклар белән очрашасыз? Авырлыклар, аның авырлыклары да бардыр инде. Без Аллага шөкер, безнең хәдәттәге мирас әкрен генә булса, сайт аша да булсын, теге үзебез дә йөрибез инде, йөргән бүрене аягы туйдыра дигән кебек. Шуңа күрә күрәләр, таныйлар, бик авторлардан үзелгәнебез юк. Һәм бөтенесендә бер шул шушы инде милләтне кайгырту, аның мирасын барлау, саклау, халыкка җиткерү, телне саклау менә беренче чиратта менә хәзер безнең алда җан исәп тораймы. Без һаман да инде кайсыдыр ниләрдәдер сак килергә тырышабыз, үзебезчә инде яхшылык күрсәтмәкче булабыз, кайбер иптәш кайбер кешеләргә дип әйтик инде, ә бит башкалар шим мәгънәсендә бик андый ни саклап тормыйлар, турыдан-туры баралар. Бу милләт мәсьәләсендә, тел мәсьәләсендә. Шуңа күрә бергә көрәшергә кирәк, туктап калмаса кирәк инде безгә. Шул. Һәркемнән тора. Әйе, сез бит әле Тукай премиясенә дәгъва итүче кеше дә буларак, сәнгать өлкәсендәге шактый абруйлы кеше буларак, менә сезнең фикерегезчә, тагын татар телен үстерү, популярлаштыру өчен тагын нәрсәләр эшләп була матбугаттан тыш? Менә матбугат дибез, барбер инде ул матбугат ул өлкәннәрнеке хәзер. Безнең яшьләр кулына гәзит, журналны тапшыру кыен мәсьәләдер дип уйлыйм. Укыйлар кире яшьләрнең уку сәләтен кире кайтарырбыз дип өметләнә алмыйм мин. Мин һәрвакыт әйтәм, дөнья куласа дим. Дөнья куласа дигән сүз ул һәрвакыт теге тикинне күргәнегез бар, тикинне җигеп бирү. Әйләнәдә бер баса. Ул мин барбер әйләнәдә бер баса. Килә ул барбер. Кайта ул, кайтмыйча кала алмый. Ул шундый. Дөнья шулай корылган. Теге спираль да дибез инде белән теге тегәрмәч тә дип әйтеп күрсәтәбез әйме. Ул барбер кайтачак, барбер шундый. Ул канга салынган инде безнең китап уку. Безнең халыкта бигрәк тә без бит инде беләбез, безнең халык кайдыр сәфәргә чыкса дитсә, ике әйберне ала торган булыр, төп ике әйбернән беренчесе Коръән китабы, икенчесе Самауыр әйме китап, беренче Русиятан китап булган, изге китап. Ул изге китап дигәндә монда әлбәттә башка китапларда күзне тотарга кирәктер, күзәт тотарга кирәктер дип уйлыйм. Шуңа күрә бу мәсьәләдә мин шулай дип уйлыйм. Инде менә аның төрле чаралары бар, ниләре бар бу телне саклауда һәм татар теленең мәсьәләсендә. Мин мәсәлән бер әйбердә үзем күрәм шушыны, бер жолым. Аны ничектер тырышсам да, мин аны һаман әле тормышка ашыра алмыйм. Әйтеп тә карадым, югарыдагыларның кайберләренә дә кием, милли кием киюне. Безнең концертлар мәсьәләсендә зур шундый тантаналы бәйрәмнәр була, шундый кичәләр була, спектакльләр була. Шунда бер күп дигәндә 6-7 түбәтәй кигән кеше була. Бер шул бәйрәмрәк булса инде, шул бәлки әдәби марафоннардан да күбрәк була инде укытучылар килә. Менә мин дә әйттем дә, сәхнәдән дә әйтәм, укытучылар килегез шунда киенеп. Шушындый киенү, даими киенү, шундый чараларда киенү булса, телевизордан күрсәтелеп торса, ул безгә теге башыбызга сугып тора торган кайбер кешеләргә менә шушындый теге безгә каршы көрәшкәнрәк дип әйткәндәй, ул бер зур ни булыр иде, теге көч булыр иде. Кеше күрә, нитә кара, булар бит кеше икән бит, буларның теле ни, булар бит менә ничек көрәшәләр телләр өчен дип аңлар. Менә мин шулай аңлатырга телим телне. Күренә ул киемеңле килдең, күренеп тора, нинди. Ул икенче төрле. Менә үзебездә бит теге эш киемнәр бирсәк, үзебезне элекке салынкырак йөрибез бакчаларда эшләгәндә. Әгәр дә затлы бер кием киеп куйсак, гәүдәләр турайып китә, үзебезне ничек тотап сөйләшүләребез хәтта үзгәрә бит. Безнең тотышларыбыз үзгәрә. Бу ана бит кеше игътибар итә,
Mine sen ınlap kışı şuşundu kim bile jürüyor. Ona buruklar kire başladı kringine bizden. Tege buruklar diye beytekindeyim. Bizim ziyalılarımız bilde buluşamıyla koydan olarga eken üretip duramayım. Buna bu da zoray bir. Tilini saklauda. O tege kışkırıp etmeyi. Siniri totaşa şaştı. Lakin sen kıyafetim de çötesin. Hem üzerine siyaşun. Elbette. Min eytem işinde anıkların totaşa bulu. Tırışıra kirek şu şey bir. İşikte. Min eytem bugün günde benim aşırı bilen Leyla nişik diye beyterler üzerinin kileşekler totar deyip min totar diye beyterim. Ele onlar eytir min ele anıklar onların unukları totarsa siyaştı. Allah üzerinin totar diye beyterler.